Исәнмесез минем кадерле нәни дусларым. Сез барыгызда могҗизалы серле әкиятләр тыңларга җыелдыгызмы? Бик яхшы. Бүген мин сезгә бүре белән төлке турында әкият сөйлим. Әкиятне тыңлагач инде төлке һәм бүре нинди сыйфатларга ия булганын әйтеп бирерсез. Килештекме? Алайса киттек. Бүре белән төлке. Борын заманда яшәгән ди булган ди бер карт белән әби. Көннәрдән бер көнне бу карт чанасына атын җиккән дә үзенең карчыгына кычкырган. Эй, карчык! Мин төшкә ашка балык тотып кайтам, ә син миңа бик тәмле ипи пешереп куй дигән. Һәм бик зур күл янына барып җиткән. Бәке ясаган да, әлеге күлдән күп итеп балык тотып, чанасына тиеп кайтырга чыккан. Кайтып барганда, юл буенда үлгән бер төлкене күреп алган. Күреп алганда менә сиңа кичкә ашка тәмле балык, ә хатынның турына менә дигән якалык дип сөенгән. Үлеп яткан төлкене балыклар янына салган да кайтырга кузгалган. Ә бит безнең төлке үлгән булып кыланып кына ята икән, башын күтәреп як-ягына караган да шыпырт-шыпырт кына чанадагы балыкларны юл буенча ыргытып бара икән. Ә соңыннан үзе дә чанадан сикереп төшеп калган. Кайтып җитүгә карт: «Эй, карчык, кичкә ашка менә дигән балык, ә туныңга шәп якалык сиңа» дип өенә җигереп тә кергән. Карчык инде тизрәк чанага чыгып күз ташласа, балыктан да, якалыктан да җилләр искән. Бу вакытта безнең кадерле төлкебез юл буендагы балыкларны җыеп алган да ашап утыра икән. Ә балык исенә бик усал бер бүре килгән. «Нихәл, төлке?» дигән. «Әйбәт әле, балык ашыйсыңмы?» «Ашыйм. Миңа да балык бирче». «Үзең тот». «Мин тота белмим». «Эй, аның нәрсәсе бар? Күл буена барасың да, бәкегә койрыгыңны тыгып утырасың, балык үзеннән үзе синең койрыгыңа ябышачак. Тик караны, бик озак утыр, яме?» «Ярар», дигән дә бүре бәкегә койрыгын тыгып утырган. Ә безнең кышкы төн бик салкын икән. Бүренең бит койрыгы бызга ката башлаган. Ә бүре селкенеп койрыгын быздан ычкындырмакчы була. Койрыгы ычкынмый, үзе уйлый икән: «О, каралы ничаклы балык капкан койрыгыма» дип сөенеп утыруын дәвам итә. Ә бу вакытта таң ата кешеләр уяна, хатыннар киянтә чиләкләрен асып суга җыеналар икән. Су буена төшсәләр, бәкедә бүре утыра. «Бүре бар!» дип бөтен авылга сөрән салганнар. Кайсы таяк, кайсы киянтә, кайсы чиләк белән бүрене кыйнарга да тотынганнар. Шулай кыйный торгач, бүре авыртуга түзә алмыйча, койрыгын бәкедә калдырып, артына да карамыйча качкан. Менә балалар, аңладыгызмы инде? Хәйләкәр төлке усал бүрене ничек җиңгәнен төшендегезме инде? Ләкин мин сезгә алай хәйләләргә, алдаларга киңәш итмәс идем. Чөнки сезнең ялганлавыгыз башка берәүгә бик зур зыян салырга мөмкин. Ә мин сезнең белән саубуллашам, киләсе очрашуларда да сезне экраннар янында көтеп калам.